Алдагы сәламне без Бекова бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен безнең яраткан, кадерле кешебез, сеңелебез, апабыз Хәлметова Румия Харис кызы каршылый. Дип язалар зур Ширкли авылыннан Махмутовлар гаиләсе, Рауза апа һәм Фиргат абый. Безнең кадерле кешебез Евлашева бистәсендә дөньяга аваз сала. Башлап мәктәпне тәмамлый. Аннары пешекче, кондитер һөнәрен үзләштерә. Гомер агышы аны олы тормыш юлына бастырып, гаилә кырдыра һәм 3 сөекле кызын туа ул. Минем кадерле апам олы хәрефтән кеше. Аның шул кадәр күңеле киң. Аңа якыннарының тормышы бик кадерле һәм ул барыбызның да гомерендә олы роль уйный. Шатлыкларда да, кайгыларда да ул беренчеләрдән булып килеп җитеп, ярдәм кулын суза. Мин үзем уллар гына тусам да, Аллага шөкер кызларым да бар дип сөенәм. Чөнки апамның 2 кызы да безнең авылга кияүгә чыгып, күршеләр дигәндәй бик якын яшиләр. Мин Аллаһы Тәгаләгә шушындый олы күңелле, киң йөрәкле кешем өчен көн сайын рәхмәт укыйм. Анардан гомере буе күз яшьләре аркылы булса да, елмаеп яшәргә өйрәнәм. Апабыз чын хатын-кыз үрнәге. Аны язмыш артык иркәләмәсә дә, ул үз җилкәләрендә бар авырлыкларны күтәреп чыкса да, кишелеклелек йөзен саклап кала алды. Шуңа күрә ул безнең горурлык та, олы хөрмәтебезне казанган якын кешебез булып та яши. Бүген аның юбилее көнендә гаиләбез белән аңа бары тик исәнлек, саулык телибез. Алдагы гомереңдә якыннарың сине бары шатландырып кына үзең сыман яшәсеннәр. Гыйбадәт гомере телим мин үзегезгә. Безне зурлаган өчен Ходай Тәгалә сине зурласын. Фәрештәләр канатын каплап, төрле бәлалардан сакласыннар. Сыкланырлык синең хылкың, машаллаһ, күз тимәсен. Зинһар әле яннарыңа кайгы хәсрәтләр килмәсен. Бәхетле бул алга таба, дөньяларның тәмен таты. Без барыбыз яратабыз сине, апа, бик тә каты. Гомер юлларыбыз туташ, без бер гаилә бу дөньяда. Шулай тату итеп безгә язсын яшәүләре алда да. Кадерле Румия Харисовна, без дә якыннарыгызның теләкләренә кушылып, сезгә чын күңелдән бәхетле булуыгызны телибез. Алдагы җыр сезгә бүләк булып яңгырый. Якыннарны, дус-ишләрне табыннарга чакырган көн. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең. Бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең. Сиңа теләкләрне яудырабыз, исәнлек, саулык тагына үтсен иде киләчәгең. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең. Жылы кояш ишетмәсен салкыннарда, фирештәләр канатларын җәйсен иде юлыгызда. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең.
бәхет, шушы бәхет ташламасын. Һәрбер изге теләгегез тормышларга ашып торсын. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең. Котлы булсын туган көнең, җырлы булсын туган көнең. Бәхет шатлыкларны йып алып килсен туган көнең. Бәхет шатлыкларны